Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, сез Мәйдан каналында лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Һәм бүген аны мин, Рәнис Габбазов алып барам. Җай үтеп барганга бер дә борчылмагыз, дуслар. Безнең каналдагы матур җырлар, бүгенге тапшыруга киләчәк кунаклар кәефегезне күтәрер дип ышанып әйтәм. Хит парадта кыш нашкан җырлар өчен Мәйдан ТВ сайтына кирип, тавыш бирегез. Ниһаят Хайретдиновлар туйга алып баручы буларак түгел, кунак ролендә барган. 3нче буын туган сеңлемне кияүгә бирдек ди. Бик әйбәт гаиләгә чыкты. Аксубайлар белән туганлаштык. Гел кеше күңелен күреп йөреп, ял иткән юк иде әле ди. Рәхәтләнеп сөенә-сөенә ял иттек диде Рамил. Фазлыевларның уртанчы улы Ильяска 9 яшь тулган. Бик бәхетле бул улым. Абыйың сеңлем белән гел шундый якын булыгыз. Бер-берегезгә терәк, кирәк булып яшәгез ди Азат. Элек безгә әти-әниләр теләк тили иде. Хәзер генә ул теләкләрнең мәгънәсен аңлыйбыз диде җырчы. Котлауларга без дә кушылабыз. Ильясның киләчәге бәхетле булсын.
neler bilmeymen min. Zinhar işin gayet ite kurma. Hislerimni jırlarıma salıp anlatamın tek özüm şegine. Sina süyülerim sinağına sina. Rahmet yolsun bu adına sina. Böyle gittim min özümüne. Bağışlayımın ömrümünü sina. Sina süyülerim sinağına sina. Rahmet yolsun bu adına sina. Böyle gittim min özümüne. Bağışlayımın ömrümünü sina. Көңіліме қанат қоя білдің. Ғашық етіп мені өзіңе сен. Көзлергіне тие көрмесінер. Фәрештелер болып көрінесің. Сина сүйілерім синағына сина. Рахмет yolsun bu adına sina. Böyle gittim min özümüne. Bağışlayımın ömrümünü sina. Sina süyülerim sinağına sina. Rahmet yolsun bu adına sina. Böyle gittim min özümüne. Bağışlayımın ömrümünü sina. Duymasaydım seni süyülerden. Yaşasam da iki mertebele. Var mıken ol dünya yüzlerini de. Bizni gibi mağdur yaşayanlar. Sina süyülerim sinağına sina. Rahmet yolsun bu adına sina. Böyle gittim min özümüne. Bağışlayımın ömrümünü sina. Sina süyülerim sinağına sina. Rahmet yolsun bu adına sina. Böyle gittim min özümüne. Bağışlayımın ömrümünü sina. Sina süyülerim sinağına sina. Rahmet yolsun bu adına sina. Böyle gittim min özümüne. Bağışlayımın ömrümünü sina. Bağışlayımın ömrümünü sina. Рамазановлар кызлары Айгизәне мәктәпкә әзерли башлаган. Быел кызыбыз 3нче сыйныфка укырга барачак, Алла теләсә. Әкренләп уку кирәк яраклар алабыз. Безнең өчен август туй юбилейлар айы. Шуңа күрә эш күп. Ә инде сентябрьдән гастрольләргә китәчәкбез, диде Ризат. Кайтып киләм авылыма. Каршы ала күл буйлары. Балык тотып уйнап үскән. Инешләре елгалары. Кайтып киләм авылыма. Сукмак төшкән урамнарым. Урап узам әле тагын. Бер туздырып тузаннарым. Сагындыра, сагындыра. Кайтмый торса
кайын Хәлләр ничек авыл кайын Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балакайым Хәлләр ничек авыл кайын Кайтып киләм авылыма Көткәнсеңдер син дә мине Тәпи атлап үскән нигез Туган өем тарта мине Ни хәлләрсез туганнарым Әти-әни якыннарым Кайтып киләм сезгә тагын Сагындым бит авыл кайын Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балакайым Хәлләр ничек авыл кайын Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балакайым Хәлләр ничек авыл кайын Кайта сиңа балакайым Хәлләр ничек авыл кайын Но вы даете. Лайклы хитта кунакта яшь өметле җырчы Элина Нишева. Сәлам, Элина, ничек кәефләр? Сәлам, барысы да әйбәт, зур рәхмәт. Элина, мәйдан тамашачыларын үзем белән таныштыр әле. Минем исемем Элина, миңа 26 яшь, мин Казаннан. Мин музыканы яратам, шуңа күрә Мәдәният институтында укыйм. Җырчы гына түгел, режиссер һәм актер да икәнсин. Бу һөнәрләрнең кайсысы сиңа якынрак? Миңа режиссер һөнәре ошый, һәм үземнең клипларыма сценарий язарга яратам. Моң дигәч иң беренче күз алдыңа нәрсә килеп баса? Бу вакытта илһам килә һәм көй үзе туа. Уңышка ирешү өчен нәрсә эшләргә кирәк дип уйлыйсың? Минемчә бик күп эшләргә кирәк. Акчаны туздыру рәхәтрәкме, әллә эшләвеме? Акча эшләм миңа зур ләззәт бирә. Киләчәккә нинди хыяллар белән яшисең? Киләчәктә үземне лайыклы җырчы итеп күз алдына китерәм. Кызыклы җавапларың өчен бик зур рәхмәт, Элина. Уңышлар теләп, сау булашабыз. Барысы да әйбәт, зур рәхмәт. Сөюті жүмбірленген шағақларымда Теңсінмәдің гүл бақшамны ұрап бұздың Аңламадың, саңламадың хислер
Юлия Гарифуллина әлмәттә узачак музыка фестивалендә катнаша. Танылган музыкант Вадим Элин Крик белән татар телендә җыр башкарабыз диде. Ул җырда джаз алымнары да булачак. Әлеге чарада Валерий Сюткин, Мод кебек Россиянең танылган артистлары да чыгыш ясый диде Юлия. Сандугачлы таң атқанда назлы хисләр уяна. Сагынып көткән чакларыңда кайтмасу дип уйлама. Сандугачлар сайрар өчен бакчамада үсә бер тал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Сандугачлар сайрар өчен бакчамада үсә бер тал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Бөгеләдер нечкә талымы кунган сайын сандугач. Җырламыйча ничек түзим, эзлеп сагыныч. Сандугачлар сайрар өчен бакчамада үсә бер тал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Сандугачлар сайрар өчен бакчамада үсә бер тал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Сандугачлар кайтканнардыр сагынып туган җирләрен. Җырым белән әйтеп бирәм йөрәгемнең серләрен. Сандугачлар сайрар өчен бакчамада үсә бер тал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Сандугачлар сайрар өчен бакчамада үсә бер тал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Сара Әсфендиярова туган ягы Түбән Новгород өлкәсе Кочко-Пожарки авылында ял итә. Нәкъ шунда, ягъни Түбән Новгородта бу атнада Сараның гастрольләре узган. Ә хит-парадта Сара туган авылым җыры белән катнаша. Әлеге клип Татарстанның иң гүзәл урыннарында төшерелгән. Сагындым туган авылым, синең аккаеннарыңны. Сагындым туган авылым, синең хуш исле таңнарыңны. Синдә гөлне
birer hatireler Kartlıkны da sina beylim Sağ bulup tursam eğer Sindegine şista hava Kizilevsin şiltre bana Matur itip tamnarata Künel kaman sina tarta Sindegine şista hava Kizilevsin şiltre bana Matur itip tamnarata Künel kaman sina tarta Matur itip tamnarata Künel kaman sina tarta Künel kaman sina tarta Layıklı hitnin kunakları estradanın matur talantlı parı İlnaz Bağ hem Güzel İdrisova. Selam Güzel, selam İlnaz, nişik keyifleri gez. Selam Ranis. Haller Allah'a şükür. Keyifler heybet. Barınızga da yalqınlık oynar. Selam. Jayigiz nişik uza, bıyıl gayla bilen yal ettiniz mi? Ey Allah'a şükür indi bizning quyoshli Türkiye'ye barıp qaytdık balalarımız bilen indi köpten xiyalangan. Balalarning dürüstü xiyali zo'r. Bek rahatlanıp Dengiz havasını sulap, iyi Evet, rahatlandırıp, iyi su kıyınıp, basseynler kirip, kıyaş astında kızınıp janıp kayttık mına. Ay malatsi, şap bulgan. Andan kayttık bunda da kıyaş Allah'a şükür. Teginde de kıyar, bunda da kıyar. Baklardan bir künde nişik uza aytı elimine. Biz yakınız. Baklarının bir günü nişik uzadı. türlüşe bulayındı. Her günü türlü şey uza, iyi bir günü irte bilen turıp koyadır, bütün ezberge çıkıp gide turgan vakitlarda bula, koy vakit bütün ezberge turıp çıkıp bakşada da şey turgan vakitlar bula. Koy vakit indi şul turıp çıkıp gidebizde iyiden bütün ezberge, onları bütün ezberge koyup bakşada şey turgan vakitlarda bula. Her bir gün bizning yazılgan, biz bir gün mesela bakşaga barıp. Yazılmaganlar da Ey planlaştırganlar. planlaştırılgan. Mesela bir günde otunni iyi bitirup bizning plani var. Bir günde bakşanı maturlu bir şu botuyuz. Üçüncü günde mesela Kibitke varabız. Ey kibitke barabız. Tabii. Dostlar bilen tabiatga barabız. Çünkü bizim Dadarsanımızda da bek matur urunlar köp. Şuay. Allah'a şükür dostlar bilen bek köp şunday balık tatıtarga Bütünsün bardık. söyle bitirme, bitirsin. Ey tabiat kışağına barıp jilekler de jiydik. Sibirkler de hazırladık. Mine bit, kungilli uzgan. Allah'a şükür. Yana sezonga әзірлік başlandı mı әлі? Нинди пландар белән яшайсыз хәзер менә? Жаңа сезонны biz indi yıl sayın kütüp alabız, әзерленеп, өзебезнең жаңа җырларыбызны эшлибез, хыялларыбызны тормышка ашырга планлаштырабыз. Аллаһа шөкер, менә шу көзлектә инде тагын да шу яңа җырлар белән, яңа клиплар белән халыкны, тамашачыларны, үзебезнең яраткан шу безнең җырларга мөкиббан булган тамашачыларны biz инде шатландырырга дип өметләнеп торабыз, Алла теләсә. Син күп кенә артистларга җырлар язасың, әйме? Җырны язгач башта Гүзәлгә тыңлатасыңмы? Аның фикере мөһим сиңа. Менә мин җырлар язгалыйм инде, сиңа алмадың, беренче җыр сиңа язганым. Шуңа ни, булай башкаларга җыр җырлаган чакта инде, җыр яздырган чакта дөресрәге Гүзәл иң беренче тыңлый әлбәттә, ул анда бит инде мин күршеләргә чыгып тыңлатып җыр ялмыйм аларны. Шулай. Иң беренче Гүзәл тыңлый, аннан соң инде Гүзәлгә әйтәм, кемгә язарга, кемгә бирергә була икән бу җырны дип, ул инде үзенең тиз генә теге ничек дип әйтик, фантазиясын җигәдә. Һәм инде, менә бу җыр мәсәлән Рөстәм Закировка килешә. Менә бу җыр Раязга килешә. Башкага нигә? Аллаһа шөкер, эстрадабызда теге коллегаларым бергә менә шулай сәхнәдәш дусларым минем җырларымны җырлап, мин дә сөендерә. Үзләренә дә ничек дип әйтик, репертуарларында минем җыр булу аларга да шулай плюстыр дип уйлыйм. Гүзәл, әгәр Илназның башка артист өчен дип язылган җырына сиңа ошаса, бу очракта нишлисең? Үзеңә алып каласыңмы җырны? Әлбәттә, Илназ бит аны көйләп утырганда, уже ул миңа ошаса, көйләре, сүзләре мин аны анализлыйм, минем репертуарга бу җыр нык матур килешер дип җырлап карап, ул миңа ошаса, әлбәттә мин аңлатам инде. Матурым, иде бу җырны миңа гына калдырыкмысың, мин аны тагын да матуррак башкаралам дип. Шулай дип әйтәм инде, миңа ошаган җыр булса, ничек ул читкә җибәрәсең. Төрлечә булайын, төрлечә булайын. Шулай. Автор белән матур дип сөйләшергә кирәк. Шулай. Менә сез өч ул үстерәсезме? Романтика вакытыгыз каламы? Әйтегез әле. Романтика вакытыбыз кала, Аллаһа шөкер, менә соңгы тапкыр балаларны 5 жуындырып мунчадан чыгарып җибәрдек тә, мунчада икәү генә тыныч кына утырдык. Сөйләшеп кешечә. Ой вакыт инде кич белән икәү
Үйде, çünkü үйде сөйлеп bitireyim әле. Әйе. Үйде сөйләшеп отырған вакыт жоқ. Я телевизор уйныйлар, я бездә түгел кайгылары көмекші, я эмоцион сөриләр, я тегесен сөриләр. Безнең икебезнең сөйләшергә иртәгә нәрсә буласын, я киләсе атна нәрсә буласын ничектер планлаштырырга әйбербез калмый. Планлаштырырга түгел, сөйләшергә дә вакыт калмый. Ә болай инде мәсәлән, әйтәм бит инде, җуындырып бетереп чыгарды да икәү генә мунча алдында сөйләшеп отырды озаклап. Менә шуның романтик. Şey, Майданга кунакка килгәндә генә менә машинада икәү барганда да үзенчә бер романтика бит инде. Икәүләшеп, тынычлап, сөйләшеп барасың. Мәйданга килегез. Шулай, дөрес. Романтика була. Сезнең өчен иң кадерле көн. Минем өчен иң кадерле көн безнең өйләнешкән. 24 октябрь 2009 ел. Һәм минем өчен иң бик кадерле көннәр инде ул әлбәттә әни булу. 3 тапкыр әни булу һәрбер көнне дә бүгенгедә истә тора. Ул бит шундый зур бәхет. Мин анда хәтта менә үксеп җылаган шатлыгымнан. Һәрбер хатын кызга да шулай әни булырга. Амин булсын. Иң зур бәхет ул. Иң зур бәхет. Минем өчен иң кадерле көн һәрбер көндә кадерле. Менә кич белән Сүзләр. тынычлап ятасың. Исән сау килеш һәм иртә белән тынычлап уянып, барда исән икән дип, барда хәлләр әйбәт икән дип, балалар янында дип бөтенесе һәрберсе иртә белән хәерле тәти, хәерле иртә ни дип алар кочаклар. Менә иң хәерле һәм иң кадерле көннәр шушыдыр дип уйлыйм. Дөрес сүзләр белән, хак сүзләр. Бер-берегезне ишәр сүз белән сурәтләгез әле. Сүз белән. Сүз белән. Шаян, юмарт һәм кызу. Так. Ага. Аңлашылды. Тәмле, йомшак һәм усал. Акыл усал. Бүген тапшыруга килгән өчен сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Гаилә бәхете сезгә телибез, иҗади уңышлар телибез. Рәхмәт Ранис. Әлбәттә инде Мәйдан телеканалын караучыларга да шулай ялкынлы кайнар сәламнәр. Сезнең белән безне шушы иҗаттан айырмасын Ходай Тәгалә. Саулык, сәламәтлек телибез. Һәр барчагызга да. Пока-пока. Пока. Senin ışın şeşkeler üzdüm, senin ışın güzelim. Kileşegim aldamaz inde, yukka yanmaz yüreğim. Senin ışın tınalar, senin ışın güler, senin ışın uyanam, seni güder. Senin ışın tınalar, senin ışın güler, senin ışın uyanam, seni güder. Yüreğimde bulan calamana Sina birem yazmışım Işkındırmam seni kulumuna Мәңгелекке yoldaşım Senin için tın alam Senin için gülem Senin için uyanam seni gider Senin için tın alam Senin için gülem Senin için uyanam seni gider Senin için alam, senin için gülem, senin için uyanam, seni gider.
көтә Синең өчен уянам, сине көтә Гөлнара Тимирҗанова туган ягы Башкортстанда ял итә. Дуслары, туганнары белән табигать кочагына чыккан, су кыйнган. Хәния Фәрхинең музеена да барып кайткан. Моң алихәсенең матур күлмәкләрен, җыентыкларын, нәсел шәҗәрәсен, һәйкәлен күрдем. Күңелдә искиткеч хис тойгылары калды, диде Гөлнара. Ничә еллар сине эзләдем, нинди татлы синең бәгырькәем миңа, кияүгә чык дигән сүзләрең. Мин кияүгә чыгам, туй күлмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Мин кияүгә чыгам, туй күлмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Бар булган котлаулар бары безгә генә, бүген безгә барлык бүләкләр. Ахирәтләр, дуслар, зинһар көнләшмәгез, безгә генә бөтен теләкләр. Мин кияүгә чыгам, туй күлмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Мин кияүгә чыгам, туй күлмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Алтын балдакларга зинһар тап төшмәсен, юлларыбыз булсын гел бергә. Син минеке инде җаным мәңгелеккә, мин синеке инде гомергә. Мин кияүгә чыгам, туй күлмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Мин кияүгә чыгам, туй күлмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә
Aliye Mübarek ve Мәңгі yaratırmın деген iri яңа jır yazdırgan. Bu jırның 10 yıllık tarihi var. Jırda sınғы 10 yılda bolgan his kişirişler, şatlıklı da, мұңсулу da şaklar, yalğız kalgan, bәхетле bolgan minutlar da şagıla. Ofitser xatını bolu жеңіл түгел екен o. Әмма ул этап миңа бик көп нәрсә бүләк итте дейді Aliye Mübarekова. Min yasıymın adımlar Hıyallarım şınğa oşa Qanatlanıp min aşkınam Hıyal yolundan min baram Min qurıqmıyım yalğışlar yasarığa Üsküşüme min ışanam Min yasımdır adımlar Oldakta zuri yollar Min yasımdır adımlar Adımlar Min bugün bir bəhətli Ey min bir bəhətli Oldakta umuşlar Umuşlar Min yasıymın adımlar Barır yolum aşık görəm Yaktı utlar hem alkışlar Bardakı təmini min biləm Min qurıqmıyım yalğışlar yasarığa Öz kişimə min ışanam Min yasımdır adımlar Oldakta zuri yollar Min yasımdır adımlar Adımlar Min bugün bir bəhətli Ey min bir bəhətli Oldakta umuşlar Umuşlar Min yasımdır adımlar Oldakta zuri yollar Min yasımdır adımlar Adımlar Min bugün bir bəhətli Ey min bir bəhətli Oldakta umuşlar Umuşlar Min qurıqmıyım yalğışlar yasarğa Öz küşüme min bugün ışanam Köpten kütken zor hıyalım Şınğa aşa bugün Yok Bir ni eytmegiz Bir ni deşmegiz mina Min bugün yasıyım zor adımlar Min bugün alğa baram Min bugün bir niden de qurıqmıyım Min öz küşüme bugün ışanam Min yasımdır adımlar Oldakta zor yollar Min yasımdır adımlar Adımlar Min bugün bir bəhətli Ey min bir bəhətli Oldakta umuşlar Umuşlar Рәфис Калимуллин гадәттә штрафларны вакытында түләп бара идем ди. 52 машинадан бер штраф калган булган. Вакытында түләмәгәне өчен аны суд приставларына җибәргәннәр. Бер үк штрафны 50-10 тапкыр түләдем ди. Вакытында түләмәсәң, башыңа 1000 төрле бәла аласың икән диде Рәфис. Дөрес әйтәсең Рәфис, һәр нәрсәнең үз вакыты, хәтта штрафларның да. Bir mizgil, ni bari bir mizgil Bu jirdə birilgən qəmərlər Yazılarda, şeylərdə, küzlərdə Məngəlik
Көннәр килә, сыңарган язларда, җәйләрдә чәчәккә күмелә. Яратып яшәсәң бу җирдә, гомерләр бәхеткә төренә. Яным өчен түзә алмас бу йөрәк, сөйсез яшәмәс бу күңел. Бәхетле булырга бу җирдә беркайчан да соңы түгел. Яным өчен түзә алмас бу йөрәк, сөйсез яшәмәс бу күңел. Бәхетле булырга бу җирдә беркайчан да соңы түгел. Бәхетле булырга бу җирдә беркайчан да соңы түгел. Бүгінгі тапшыру ақырына якынлашты дуслар. Мин Рәниз Габбазов сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Җәйнең матур көннәрен күтәренке кәефтә һәм иң мөһиме мәйдан каналы белән бергә үткәрегез.